Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен 7 көнлек лагерь елда оештырылып килә. Биредә ял итүче балалар коррекция мәктәбендә белем алучы малайлар һәм кызлар. 50 бала йөри инде бездә, 50 укучы, үзебезнең мәктәптә укыган укучылар. Монда катнаша инде дигәндәй, ике төрле кружоклар алып барыла. Төрле оешмалардан дигәндәй килеп монда түгәрәкләр алып баралар, мероприятиялар үткәрелә инде. Шифа сәламәтләндерү лагерында балалар өчен төрле күңел ачу чаралары оештырыла. Мизгел яшьләр үзәге белгечләре һәм игелек уят волонтерлар отряды әгъзалары, китапханә, музей хезмәткәрләре балалар өчен төрле чаралар үткәргән. Мәктәпнең спорт мәйданчыгында спорт ярышлары, Сабантуй уеннары да оештырыла. Минем трейден мен 14 яшь. Мен монда шуй, тамны шоталар. Волейбол, асфальтка рәсемнәр ясый. Вожатыйлар әйтүенчә, балалар һәр чарада актив катнаша. Алар җитезлек, игътибар һәм тизлек сораучы уеннарны аеруча үз итә. Футбол кызларның да, малайларның да иң яраткан уены булып чыкты. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.